Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Резида Салахова. Бүген студиябызда кунакта Казаныбызның гаилә мәчете имам хатибы Хозур ТВда баручы гаилә дәресләре тапшыруының алып баручысы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Бик шатбыз сезне бүген кунак рәвешендә күрергә, рәхмәт килгәнегез өчен. Рөстәм хәзрәт, сезнең нәселдә бик күп муллалар булганлыгын беләбез. Сез моны кичкедән үк белеп үстегезме? Әлбәттә, аны бәләкәй чагында аның турында белмисең, чөнки нәрсәдән мин төпшек, әнием мине 45-тә таба. Аллаһның рәхмәте белән кыз дип булыр дип көткән инде, тагын бер малай туган, һәм шуңа күрә мин бабайларны күрмәдем. Бабайлар сугыштан соң кайткач, иртәрәк киттеләр, Аллаһның рәхмәте белән. Урыннары җәннәттә булсын, я Раббам. Аннан соң инде теге әни дә, әти дә картайгач, әкрен-әкрен алар сөйли башлагач, яза башлагач, шәҗәрәләрне ясагач, әлбәттә шуларга үзем дә мулла булгач, шуларга дучар булдык, Аллаһның рәхмәте белән. Сез димәк ничәнче малай гаиләдә? Өченче. Өченче. Үзегезнең исламга якынаю кайчаннан башланды? Кайчанрак? Ул бәләкәй чакларында шулай ук әни, әтигә рәхмәт. Әнием бер 10 яшьтә, 11 яшьтә кулга тотып мәчеткә алып барган иде. Шул даурда да, бүгелмәдә инде бу. Шул даурда мәчеттә дәресләр бара иде, лагерьләр бара иде. Һәм шул лагерьләргә йөри, менә Аллаһның рәхмәте белән шулай үзебез дә аннары укырга кирдек, университетларын бетереп, һәм хәзер дә үзебез имам вазифаларын башкарабыз. Аллаһка шөкер. Менә шул балачакны искә алып, лагерь заманнарын искә алсак, сез бик теләп йөргән бала булмагансыз бугай. Көн сайын мәчеткә дип чыгып киткәнсез, ләкин көн сайын ук мәчеткә барып җитмәгәнсез дигән мәгълүмат бар бездә. Бу дөрестән дә шулаймы? Булгандыр, чөнки менә беренче елларына әле мәчет бабайлары да, алар өчен имам булгач, алар да шул көн сайын идән чыгып, мәчеткә бик күңел тартмый идедер, әле беренче ел гына, беренче ай гына. Һәм бабайлар да анда әле хулиган малай дип исемне дә кушканнар иде. Аллаһның рәхмәте белән аннары шул Алла Тәгалә ачучы бит, Алла Тәгалә күңелгә салучы. Икенче елга беренче урыннарын алып, аннары монда Казаннарга лагерьләргә җибәреп, менә шулай китте, Аллаһның рәхмәте белән, һәм шушы хулиган дигән сүзләре дә югалды. Ә менә нәкъ дини белем алырга теләк ул кайчан туды? Ул инде югарырак классларга җиткәчме? Әйе, без менә анда бит ничек хәзерге давырда да шулай ук ел сайын менә мәчеттә укыталар. Һәм без шул җегетләр белән, кызлар белән укырга йөри, без класста 3 бала калдык. Һәм безне хәзрәт утыртканда шушында шундый сүз, акыллы сүз, әлбәттә хәзер мулла булгач аңлыйбыз. Менә сездән ди берсе менә калса, бу динебез өчен зур файда булыр ди, Аллаһка шөкер, берегез генә калса да ди. Ләкин Аллаһның рәхмәте белән берсе менә хәзер тыш врачы, берсе бизнесмен, һәм мин менә шул баштан шул ук мәчеттә имам булган идем, хәзер монда Казанда имам вазифаларын башкарабыз. Ә менә шушы дини юнәлештә белем алу бу бит инде кешегә бик зур җаваплылык өсти. Сез аны шул вакытта аңлый идегезме укырга кергәндә? Яшь чагында, бәләкәй чакларында, шушы үсмер вакытларында әлбәттә аны әле аңламыйсыңдар, аннары Алла Тәгалә разый булсын, остазларыбыздан, укытучыларыбыздан, шул ук менә Россия Ислам университетынан укытучылардан алар аңлатып, сез ала торган гылым ул әманәт. Һәм сез аны бирергә тиешсез дип. Ягъни менә күпме өйрәнәбез, Коръән китабы булсын, хадис шәрифләре, аятлар, хадисләре булсын, башка әйберләр булсын, безгә аңлаттылар, ул әманәт. Син укып бетергәч, аны закат итеп тапшырырга тиешсең. Ә тирә-юньдәгеләрегез, дусларыгыз, иптәшләрегез ничек кабул итте шушы карарыгызны? Менә дини юнәлештә белем алу, киләчәктә мулла булып, имам булып китүегезне? Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә хәерле тәкъдирләрен биргәндер. Чөнки әле мәктәптә дә укыганда, әле шушы 5-нче, 6-нчы класс, аннары югары классларда да барыбер шул ук җегетләр белән аралашабыз бит. Анда төрле гадәтләр булган иде, чөнки ул Бүгелмә шәһәре, без наркомания буенча да, башка әйберләрдә буенча беренче урыннарда бара торган шәһәр, Алла Тәгалә сакласын, чөнки тимер юллары, граница бөтенесе безнең янда.
Һәм шунда ук безнең теге хулиган малайлар дип әйтик, Аллаһның рәхмәте белән хәтта Алла сакласын, ләкин теге кул гынахлы әйберләргә тартылгач, мин дә кушылыйм дигәндә, шул ук теге олылар, безнең давырда яшәүче олылар, олы җегетләр кулга сугып, син мәчеткә йөрисең, сиңа ул ярамый дип, шуңа күрә Аллаһның рәхмәте белән, хәтта дуслар да, якыннар да, олылар да аны аңлый иде, һәм бөтен яклап хәерле сүзләр генә әйтәләр, һәм бездә дә бездән мулла булсын иде дип, үзенчә алар дуа да кыла иде, Алла Тәгалә кабуллардан кылсын. Күбесе хәзер әлбәттә бу дөньяда юклар. Әнине кадерләү, Савап, иманлы булыр өчен нәрсә кирәк? күбрәк тәүбә итү. Гаделлек сезнең өчен нидән гыйбарәт? Күңелдән, чөнки күңел чиста булса, кеше гадел булыр. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябызда кунакта имам Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Хәзрәт, халыкта шундый фикер яши, имеш менә хәзрәтләр алар ничектер башкалардан читтә, алар бөтен нәрсәне тыялар һәм башкалар. Менә тагын нинди стереотиплар белән очрашканыгыз бар? Без хәзрәтләр, муллалар әзрәк безнең турында инде күбрәк сөйлиләрдер. Аллаһның рәхмәте белән шул ук вакытта менә сез әйткән сүзләргә таянып тыялар. Әгәр дә хәзрәт тыймаса, кем тыйсын? Хәзрәт әгәр дә намазны укы дип әйтмәсә, кем әйтсен? Хәзрәт әгәр дә аракы эчмә дип әйтмәсә, кем әйтсен? Шуңа күрә әлбәттә кайдыр бәлки катырак та әйтәбез. Шуңа күрә шул стереотиплар. Башка стереотип нәрсә? Муллалар, сез бәлеш кенә ашыйсыз. Бер эшегез дә юк. Бәлеш ашап йөрисез. Бер абзый әйткән иде, сез бит кәҗәләр шикелле, мәҗлескә килгәч тәмле әйберләр генә ашыйсыз. Менә сөт кенә бирмисез. Шунда безнең сөтебез дә бар, ул безнең вагаз, ул безнең дуга, ул безнең Коръән уку. Әлбәттә, шушы бездән чыксын һәм кардәшләребез өчен файда булсын. Димәк, гомумән алганда имамның эше нидән гыйбарәт? Имам, әгәр дә без аны гомумән гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, ул алдан баручы, алып баручы. Ягъни үз мәхәлләбезне, үз милләтебезне, үз халкыбызны без алга таба алып барырга тиешбез. Алга уйларга тиешбез. Менә шул ук мәсәлән коммунизм вакытларында булган иде бит теге 5 еллык, 10 еллык, 15 еллык. Минемчә, менә һәрбер имам үзенә шушы планны куярга тиеш. Менә 5 елдан соң, 10 елдан соң, 15 елдан соң безнең мәхәллә нинди булыр, нәрсә булыр, безнең җәмгыять, безнең кешеләребез, менә безнең арттан баскан, намазны укыган, 5 елдан соң шуларның балалары үсәчәк, никахлары укылачак, башка нәрсәләр булачак. Менә имам шул турында әлбәттә уйларга тиеш һәм алдан, менә имам алдан баручы, алдан алып баручы булырга тиеш. Сезгә ниндидер көтелмәгән сораулар, хәл итеп булмаслык сораулар белән мөрәҗәгать иткәннәре бармы? Әлбәттә, булганы иң авыр сораулар ул матди сораулар. Чөнки безгә күп кеше шул матди ягыннан мөрәҗәгать итә, менә анда ширле балалар, башка әйберләр. Әлбәттә, мәчеткә күпме хәйләрен китерәләр, без аларны тырышабыз шуша балаларга да, башка җирләргә дә бирергә, ярдәм итәргә, ләкин бөтен дөньяны каплап булмый. Һәм шуңа күрә менә сезнең алдыгызга шуша җылап килгән әни күз яшьләре белән ярдәм итегез дип, һәм ярдәм итеп булмый. Чакта апа, гафу, бер нәрсә юк, булыша алмыйбыз дип әйтүләр әлбәттә ул бик авыр. Шулай. Менә хәзрәт тагын нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Ул бары тик дини белемгә генә ия булырга тиешме, әллә тагын нинди дә булса өстәмә белемнәре булырга тиешме хәзрәтнең? Гомумән хәзрәтләр генә дип әйтеп булмый. Расулыбыз саллаллаһу бөтен мусульманнар турында әйткән, һәрбер мусульман ди ул ике канатлы кош шикелле булырга тиеш. Бу дөньяда һәм ахиратта булырга тиеш. Ягъни әгәр дә без бу дөньяга гына шомсак гынах, әгәр дә без ахиратка гына шомсак дөньяны онытып, ул да гынах. Шуңа күрә икесен дә тигез алып барырга. Муллалар янына, хәзрәтләр янына төрле сораулар белән киләләр. Шуңа күрә дөньяви гыйлеме дә булырга тиештер аның. Димәк, хәзрәт күпмедер дәрәҗәдә психолог та булырга тиеш. Психолог та булырга тиештер.
Рәхмәт. Сез бер интервьюда мин шәкерт вакытта әтиемне артык вәгазьләгәнмен дигәнсез. Ул һәр кешенең үз дәврлары була, шул ук үсмер вакытларында намаз укыгач, аннары әни дә намаз укый башлады. Әти намаз укымый, әтине кайдыр катырак әйттемдер инде, Алла Тәала гафу кылсын, әти дә гафу итсен, урыннары җәннәттә булсын. Шунда сүзем барып җитми әтигә. Барып җитми. Менә Алла Тәала разый булсын, хатыннан бер көн әтигә килгән, хатын шалтырата, килде әти килгән инде. Әти белән утырдык, шәйләрне эчтек, әти ярар ди, киттем мин эшләр буенча. Мин дә эшләр буенча киттем, күпмедер вакыттан соң хатындан шалтырата, кайтты әти кайтты ди. Кайтсам, әти утыра, янына килсәм, әйдә ди намазга өйрәт ди. Бу минем мечта бит. Ничек әти шунда ук Аллаһка тапшырып, аннары сораша башлагач нәрсә булды? Менә ул бөтен теге үсмерләр эчендә, бөтен менә яңа мәчеткә йөри башлаган җегетләр һәм кызлар эчендә бу насихат сүзләр сорый башлагач, бездә күршедә бер әби яши иде, әти белән бергә эшләгәннәр иде. Һәм әти бездән чыккач, шуны күргәч, исәнләштеләр дә, улың мулла бит, менә, син дә намаз укыйсыңдыр дип сорагандыр. Әти, юк әле укымыйм, бу әзрәк катырак әйткәндер. Ничек, улың мулла, син намаз укымыйсың? Һәм әтигә менә шушы ике сүз җиткән. Күршенең ике сүзе җиткән. Малайның күпме, ничә еллар вагазләгән сүзләр җитмәгән. Шуңа күрә Аллаһка тапшырып, менә безнең гореф-гадәтләребез бар, ашлар уздыру, башка. Хәтта үзебез мулла булсак та, башка хәзрәт килеп вагазләсә, күпкә бәлки файдасы күбрәк булыр ул чит кеше. Без үз балалар әйткәнне безнең әти-әниләр ишетмәскә дә мөмкин. Құлақ салмыйларның эчендер. Менә тагын имам булып эшләгән дәврдә хата дип атарлык, хата дип санарлык гамәлләр булгаладымы? Әлбәттә, булгалый ул, аны хатасыз кеше юк. Аллаһ Тәала үзе Коръән китабында әйтә, сездән ди хәерлерәк шул ки, кем үз хатаны танып, тәүбә итә, истигъфар кыла. Шуңа күрә хаталар бар, яшь вакытлар, нәрсәләр. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәала аларны гафу кылсын, хәерлесен бирсен, унышларын бирсен, бәрәкәтләрен бирсен. Амин. Хәзрәт әйтегез әле, кичерә белү олы сәләтме ул? Әйедер инде. Нәрсәдән чөнки аны кеше шушы кешере аша үтмәсә, үзе башкаларны гафу итмәсә, ул аны аңламас. Ул аны аңламас. Шуңа күрә шундый сынауларны Алла Тәала безгә җибәрмәсен, кашан өчен безгә кешене гафу итәргә туры килер, башка нәрсәләр. Әлбәттә, ул булгалый, Алла Тәала төрлечә сыный, ләкин олы сынауларны Алла Тәала безгә бирмәсен. Кичереп булмаслык гамәлләр булырга мөмкинме тормышта? Аны Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis şeriflerinde әйтә. Аллаһ Тәала ди Гафурур Рахим, гафу итүче һәм рәхимле. Ягъни Аллаһ Тәала безне гафу итә. Һәм нинди авыр, нинди теге артка кадау булса да, башка әйберләр булса да, нинди авыр, зур әйберләр булмаса да, әгәр дә ки Аллаһ Тәала гафу итә, ничек без гафу итә алмыйбыз. Шуңа күрә һәр гамәл ул Аллаһ риза өчен булырга тиеш. Әлбәттә, әгәр дә бик авыр әйбер икән, аны менә мин үземчә, я Раббым, сиңа тапшырдым дип, шулай Аллаһка тапшырабыз. Аллаһ Тәала үзе хәл итүче. Рәхмәт. Берничә мизгелдән дәвам итәрбез, даими сәхифәбезгә тукталыйк. Бүген сәхифәбездә дуганың ни икәнен тагын бер тапкыр күңелләребездә яңартырбыз. Дуга. Дуга мөселманның Аллаһ Тәгаләгә ялварып мөрәҗәгать итүе. Аллаһ Тәгалә дугаларыбызны кабул итүен теләсәк, кайбер шартларны үтәргә тиеш булабыз. Кеше үз иманындан нык булырга һәм Аллаһның дугаларга һичшиксез җавап кайтарачагына ихлас ышанырга тиеш. Дуганы чын күңелдән әйтергә кирәк. Кеше игътибарсыз булса, Аллаһ Тәгалә аның дугасын кабул итмәс. Дугаларның кабул булуын теләсәң, бары хәләл ризык белән тукланырга,
Хәләл юл белән генә эшләп тапкан акчага алынган милектән файдаланырга, гынах кылудан сакланырга һәм диннең таләпләрен тәфсилләп үтәргә кирәк. Дугаңа җавап көткәндә сабыр итеп һәм Аллаһка ялваруларыңны дәвам итәргә кирәк. Аллаһ Тәгаләне мөрәҗәгатеңне кабул итмәүдә гаепләргә ярамый. Дугасында кеше гынахлы нәрсәләр турында яки туганлык җепләренең өзелү хакында сорый икән, аның үтенече кабул ителмәс. Дуганы кыен вакытта гына кылу нәтиҗә бирмәс. Дуга авыр чакта да, шатлыклы вакытта да даими рәвештә әйтелергә тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябызда кунакта Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Рөстәм хәзрәт, менә халыкта шундый бер гыйбарә яши, тели белсәң теләк, тели белмәсәң имгәк дигән сүз бар. Дуганы кыла белергә кирәкме? Аның ниндидер тәртипләре бармы? Әлбәттә, һәр дуганың тәртипләре бар. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадис шәрифләрендә әйтә: "Иннамал аъмалу бинният." Һәр нәрсә ниyyәттән, ягъни йөрәктән чыга. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан китабында аерым бер сүрә биргән, Ихлас сүрәсе. Ягъни җәмәгать йөрәктән әгәр дә ихлас белән чыкса, иншаллаһ Аллаһ тааля аны кабул итәчәк. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Өчтер дуга бар ди. Өчтер. Ин беренчесе, кайсын без бөтенебез көтәбез, әлбәттә Мерседесны сорадым да, Мерседес дух төшкән, ачкыч кулыбызда киттек. Ул беренче төр. Икенче төр, Раббыбыз Алладан нәрсәдер сорыйбыз. Ләкин Аллаһ Тәгалә белә, күпмедер вакыт үткәч, бу кешегә тагын авыррак булыр. Һәм Аллаһ Тәгалә шул дуганы саклый, һәм авыррак вакытлары килгәч, аның ярдәмен бирә. Өченче төр, бу дөньяда Аллаһ Тәгалә җавабын бирми, ләкин кыямәттә. Кашан һәрберебез үз кулларыбызга гамәл дәфтәрләрен алып, һәм күпмедер изгелек җитми, менә безне хәзер тамукка алып китәләр дип, шунда Аллаһ Тәгалә туктата һәм әйтә ди: "Син дуа кылган идең, хәтерлисеңме? Сораган идең, хәтерлим я Раббым. Мин сиңа бирмәдем, я Раббым, хәтерлим бирмәдем. Менә хәзер бирәм ди, кир җәннәткә." Шуңа күрә өчтөрдә өчесе дә кабул. Иң мөһим, йөрәктән чыксын, ихлас булсын, һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әлбәттә аны кабул итәчәк. Күп кеше сорау бирә, хәзрәт, менә гарәпчә авыррак өйрәнәбез әлбәттә, ләкин белмим. Шунда җәмәгатьул муслимин, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм күбрәк безне өйрәткән иде Куръан дугалары белән. Куръан ул гарәпчә. Ләкин я Раббым, моны бир, тегесен бир, исән саулык бир, бәхет бәрәкәт бир, балаларыма, аныкларыма бир дип, аны үз телегез белән әйтсәгез күпкә хәерлерәк. Күпкә хәерлерәк. Башта менә аятны укыганчы, дуганы укыганчы ниятләргә кирәк диләр. Һәр гамәл Ни өчен укыганыңны, нәрсә, менә шуның тәртипләрендә аңлатсагыз иде. Димәк, мин утырдым да дуга укый башладым түгел. Башта мин Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәм. Шуны сорарга дип ният кылдым димме? Ул һәр эшебез ул нияттән бит. Һәр эшебез. Мәсәлән, хәтта менә шушы тапшырыны яздырганда да без монда килгәндә бер ният белән килдек бит, әзерләнеп, рухи ягыннан да, башка нәрсәләрдән әзерләнеп без Аллаһ субханаһу ва таалядан шулай дуга алдыннан Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм башка хадистә нәрсә ди? Берәр нәрсә сорау алдыннан берәр изгелек кылды. Мәсәлән, безнең гарык гадәтебез нәрсә, без мәчеткә дуга кылдырырга кергәндә хәйр садака бирәбез. Һәм шушы я Раббым, шушы бәрәкәтендә бир дип Аллаһ Тәгаләдән Раббы хәзрәт имам кем сорый. Кайдыр без баштан Куръан укыйбыз, аннары сорыйбыз. Шуңа күрә һәр нәрсә нияттән, ниятләп, я Раббым, шуны бир дип, шундый дуа кылырмын дип ниятләгез. Һәм әдәпләрдән нәрсә, иң беренчедән, мәсәлән, үземә исән саулык сорыйм. Шунда баштан кулларны күтәргәч, Раббыбыз Алланы мактыйк. Я Раббым, син шуны да бирдең, моны да бирдең, син һәр нәрсәне бирүче Аллаһ Тәгалә, сиңа рәхмәт. Расулыбызга салават укыйк. Аннары гомумән кешеләргә, я Раббым, һәр ширләгән кешегә исән саулык бир дип. Һәм аннан соң, я Раббым, миңа да исән саулыкны бир дип Аллаһ Тәгаләдән сорау хәерлерәк. Рәхмәт. Сез һичшиксез мөгъҗизаларга ышанучы кеше дип беләбез. Әйтегез әле, бу дөнья, бу тормышыбыз, бүгенге дөньябыз гомумән мөгъҗизамы? Мөгъҗиза, гомумән һәр нәрсә, һәр әйбер ул мөгъҗиза.
Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaldırgan eyberler de mucize. Mesela Kur'an kitabı. Allah'ın rahmeti bilen ol Resulübüzün mucizası, ol bu dünyanın mucizası. Qaysysyny biz bilen kul bilen hazır tuta alabız. Çünkü her bir ayet mucize. Hem Allah'a şükür gayle de mucize, bağlar da mucize. Şükür elhamdülillah elbette ışanamız. Tağın bir əniyimni de bu sıra borçlu. Şuna göre sizge biriyim eli fırsattan faydalanıp. Ölgenler ruhuna dua kılganda başta sen etiyeniğine dua kılarga tiyirsin mi? Eller kaynata kaynanağam. Bik kısıra, en birinciden, eğer de mine edeplerini qarasak, en birinci biz kullarını ko'targach, mesela birer arvahlarga şıqqan yesinlerin, bergen sadaqalarini bağışlayız. Şunda en baştan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bağışlayız. Onlara Adem aleyhisselam'dan başlap bütün peygamberlerge bağışlayız. Peygamberimizden sahabelerine, tabiinlerine bağışlayız. Hem şundan sen, elbette o bik spesifik şu an kurasız hatunlar onu gıl birasiz hem biz cevap bergach bu hazret gadalsizlik bit nechik mekan ol şulay bulmasqa tiyish deb aytırga da mumkinsiz. Narsadan Alloh subhanahu va taolo şulay taqdir etganki, agar da mana er bilan xotinni qarasak, eri uchun eng birinchi o'rinda onun eti anisi. Xotini uchun eng birinchi o'rinda onun eri. Onlara gana o'z eti ani. Şuna dua qilganda albatta o'z eti anilarga dua qilib, onlara qaynataga dua qilsangiz gunohi bo'lmas. Chunki o'z eti ani albatta ol yaqinroq. Anlaşıldı, rahmet. Gayle meşitin tizi başlaganda, tiziliş urunda şişme berip çıqqan eken. Bu şundan da mana mucize demişe nerse deysen indi. Tağın mene şuşu hal turunda da süregiz eli, şul şişme berip çıqqan. Tağın nindi mucizelarga tab buldunuz. Şuşu gayle meşitin turgizganda. Allah'ın rahmeti bilen Hatip Hazret orunları cennette bulsan, Allah Teala Firdevs cennetlerin birsen. Çünkü ol tizi başlagan meşitni hem onun sözüne tayanıp men her vakit şuna söyleyeyim, meşitken nigiz qazı başlagaç su çıqqan idi, çeşme bergen idi. Elbette onları monolit, beton meşitlerine ko'tardilar. Hem babay şunu söylegen idi, onları babayına jirledik, bu dünyadan uzattık, duaların kıldık, hem onun sözü iske düştü. Belki Allah Teala iske düşürgendir, elbette onlardan her nerse. Hem gedislerini şakırdık, onlar geldiler, meşit yanında jirlerini tekşirip, eye su var dediler. Burit itip skvajına yasadık, hem şunda probaların alığış, su şista dediler. Hem Allah'ın rahmeti bilen belekegine bina koyup, hem bugünkü günde Allah'a şükür Allah'ın rahmeti bilen kimler tili gelip şuşa suların meşit yanından alalar. Milletten qaramasdan, dinden qaramasdan, Allah Teala qabullardan qılsın idi. Matурlukni көре bilir üçün нәрсе болу керек? Көңілі матур болсын. Yo'g'altusuz, Yaxşılık bulmaz. maqtanıp yürü, Günah. Рөстәм хәзрәт, хәзер тагын гаилә мәчете турында сөйләшүне дәвам итеп, исеме бик матур. Җанга рәхәт. Исемне кем сайлап куйды? Ничек менә гаилә исемен бирергә уйладыгыз? Gayle ismen elbette birinciden Hatip Hazret hem mahalle birge soylaganlar Allah'la ecirlerin birsen, bereketlerin birsen bizden mine Hatip Hazret'ten şu İmam Hatiplik vazifaların alğaç İmam Hatip bulğaç onun işin devam ederge taraşabız hem intip in birinci maksat özümüzge elbette ismi cismine to'g'ri kelsin deb taraşabız. Siz гаилә дәресләре дигән тапшыруды алып барасыз. Эшегез дә бик тыгыз шулай бит. Ни өчен менә нәк гаилә тормышына күбрәк игътибар бирәсез? Çünkü gailesiz bulmay. Allah'ın rahmeti bilen hatta kız kevge çıkmasa da, malay ilenmese de onun öz eti anileri var hem ol gaile. Hem meşitimiz de gaile isimli bulgaç. Mene sizge ol rahmetler, huzur kanalına alatla. İsem sağlık, bəxət, bereket birsen yasavşılardan razı bulsan. Mene şuna
Инде иншалла шул мәчетебез исеме җисеменә туры килсен дип шул нияттән, шул теләктән, гаилә мәчете булгач та гаилә турында сөйләмәсәк, гаилә хикмәтләрен күтәрмәсәк, минемчә дөрес булмас. Башкаларга ярдәм иткәндә үзегез дә ниндидер үзегезне борчыган сорауларга җаваплар табасызмы? Я Аллаһ разый булсын, монда үз гаиләмә олы рәхмәтләр, чөнки альхамдулиллаһи раббил аламин, хатыныма олы рәхмәтләр, мине сабыр итә. Аллаһка шөкер, ул тегәсез муллалар турында сораулар бирә башладыгыз бит, ул без муллалар матур гына күренәбез, эштә нәрсә генә юк. Хатыннарыбыз бездә инде иң яхшы белә, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә разый булсын. Әлбәттә, чит кешеләргә насихат бирү ул җиңел. Күп очракларда үзеңне күрмисең бит. Үзең нәрсә сөйлисең, үзең ничек үзеңне тотасың. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә сөйләгән әйберләрне, башкаларга сөйләгән әйберләрне үзебезгә дә аны үтәргә насыйп кылсын. Нинди мәсьәлә белән киләләр, әлбәттә, мин иң беренчедән үземне алар урынына куярга тырышам. Үзем ничек үземне тотам, гаиләм белән, балалар белән, әти-әниләр белән, башкалар белән, әлбәттә, шуны йөрәк аша алдырырга тырышам. Кешеләргә иң яратып бирә торган киңәшегез нинди киңәш? Kur'an kitabında Allah Teala әйтә, "Estağfiru billah, innalloha ma'as sabirin." Allah Teala sabırlı kişiler белән бергә булыр һәм sabırlı кешеләргә ярдәм итәчәк. Шуңа күрә никахларда да мин шушы аяти кәримне укып 5 минут дим. Менә яшьләргә икесенә дә 5 минут. Менә берегез катырак нәрсәдер әйткән, эштән кайткач борын астына нәрсәдер мырмыр итеп килә, утыртыгыз, ашатыгыз, 5 минут bir сорауда, bir җавапта бирмәгез. 5 минуттан бөтен матур сүзләрен җыеп әйтегез дип, шушы насихатны бирергә тырышам. Сабырлык ул тумыштан киләме, әллә ул сыйфатка өйрәнеп буламы? Алла белә, ләкин өйрәнеп буладыр, чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля, ничек менә Расулullah sallallahu aleyhi хадис шәрифләрендә нәрсә ди? Кеше ди, сабырлыкны белмәс, үзе авырлык аша үтмәсә, ягъни өйрәнеп була. Кеше һәр нәрсәгә өйрәнәчәк, һәр нәрсәне кеше һәр әйбергә өйрәнә ала һәм сабырлыкка да өйрәнә ала. Чөнки мәсәлән, менә сахаба, иң олы сахабалардан Абу Бакр радиллаһу анһу авызында ташларны йөртә иде. Расулыбызга иң якын сахаба, аннары халифа булып калган һәм анардан сорагач нәрсәгә ташларны йөртәсең, берәр сорау биргәндә, ачу китергәндә, бу ташларны алганчы берничә мизгел бар ди. Шушы мизгелдә мин я Раббым сабырлык бир дип сорыйм. Димәк, аңлавымча, сабырлык ул бары тик авырлык һәм сынау аша гына килә. Сабырлыкка өйрәнеп була, сынау аша гына. Алла белә, бәлки кемгәдер тумыштан, күбесенчә әлбәттә шушы сынаулар аша. Мәсәлән, башка хадистә Расулullah sallallahu aleyhi нәрсә ди? Иң хәерле кеше шул ки, кем ашата һәм сәламне тарата. Ашатучы, әгәр дә ул үзе дә бер дә аш булмаган икән, минемчә ул ашатырга тырышмас. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы һәр нәрсә сынау аша. Аңлашылды. Һәрбер иратның уңышы, ул аның хатынының уңышы дип әйтергә буламы? Ягъни хатынының тырышлыгы дөресрәге. Әлбәттә, була ират баш булса, хатын кыз муен, кая телисез анда барасыз. Һәм кая телисез башларны анда алып барасыз. Шуңа күрә кемдер катырак бара, төрле астрихандрузлар нәрсәләр чыгарга мөмкин, Алла Тәгалә сакласын. Хатыныма олы рәхмәтләр, Алла Тәгалә исән саулыкта, рәхәттә, бәхеттә бергә картаеп яшәргә насыйп итсен, пар булып, аныкларын балаларына күрергә насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Алсу ханым белән ничә бала үстерәсез бүгенге көндә? 4 бала, ылысы кызым, аннары 3 малай. Субханалла. Ярый, тагы да ишәергә насыйп итсеннәр. Алла бирсә, Ходай. Алла бәхетләрен, бәрәкәтләрен бирсен. Амин. Менә бүгенге көндә җәмгыятьтә хатын-кыз белән иратның роле ничектер алмашына бара кебек. Сез ничек карыйсыз бу мәсьәләгә? Җәмгыять, әлбәттә, Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem хадис шәрифләрендә әйтә, вакытны сүкмәгез ди, вакыт ул Аллаһ ди, ягъни Алладан вакыт килә. Шуңа күрә вакыт үзгәрми, менә без үзгәрәбез. Кайдыр ирләр диванда ята, эшкә бармый, мин шул тиеннәргә бармам дип, хатын инде 2 эшкә китә, шушы 2 җирдән 2 тиенне таба. Шунда менә әзрәк әти-әниләр үз балаларын вагазлап, кирәк икән безгә мәчеткә килегез, бездә таяклары да бар, таяк белән дә әзрәк куркытып вагазларбыз. Ләкин һәр кеше ир булырга тиеш, хатын-кыз булырга тиеш. Ират баш булса, хатын-кыз муен булсын. Моның сәбәпләре нидә соң менә шулай социаль рольләрнең алмашынуының сәбәпләре? Сәбәп
kimdir o'z vazifasini to'layim ravishda o'tami, masalan, to'layim ravishda bo'lmay, chunki erning vazifalari bor, oilani ta'min etish, oshatuv, boshqa shuni o'tamagach, xotin majbur bo'la o'sha vazifaga kirargan. Belki kirisincha qo'y vaqtda xotin-qiz ortiqroq tirishib tashlaydir. Agarda tirishirga mumkinlik tarafından birilar ekan, ortiqroqmi, azroqmi, uni bit nishik o'lchab bo'lar. O'zi bit bor ishlar degash, o'zi bit ayda top, ayda men uydagina o'tiram. Aytmasa-da, shulay aytsa-da, mana xotin qizdan balki gunohi yo'qdir, o'zi shusha mumkinlikni bergan. Demak, butun g'ayib erdagina? Erler elbette biz g'ayiblar. Lakin oila, agarda oilaga qaytsak, oilada ikki kishi bit, ham er bilan xotin qiz. Birisi bir ishni ishlasa, ikkinchisi ikkinchi ishni ishli, lakin biror xato bo'lsa, biror gunoh bo'lsa, ikkisi de g'ayiblardir. İkisi de g'ayiblar. Chunki mana hatto masjidga kelganda, shu so'rovlarni berganda da, masalan, taloq masala, boshqasi, mana u shunday deb, ikkisidan shu bir gunohlarni bir-birisi turumda aytadi. Shunga ko'ra, nindi narsa bo'lsa-da, ikkisi de g'ayiblar. Mana shunday so'rovlar bilan, masalan, taloq so'rovi bilan kelib, sizning va'zingizni tinglagandan so'ng, ular kiridan qo'shilirga niyat qilalarmi? Allohga shukr, statistikani qarasak, alhamdulillah, ko'bisi Allohga shukr, bosh tortarlar, tirarlar. Alloh subhanahu va taolo shunday nasib qilsin, taloqlar bizdan jamiyatda azaysin, oilalar baxtli bo'lib tursin. Amin, shunday bo'lsin. Milliy urf-odatlar ham diniy talablar o'taluvi nindi natijalarga keltiradi, hazrat? Natija, masalan, bir diniy bir bizning urf-odatlardan qarasak, zakat. Mana zakat narsa u qachon boy kishi shusha o'z mulkidan, o'z oqsholardan olib, 40dan bir ilishini miskin yetimlarga berga tegish. Masalan, shulib boy aytirga mumkin, hazrat, nishlab men berayim? Alloh ana yo'qlab yotar. Men kun-tun ishlayim, shobam, tirisham, bolalarni ishi ko'sa, onada ko'rmayim, oilaga qaytmayim. Mana sen aytasan ber deb. Lakin birinchidan, masalan, ko'p kishi so'rov beradi, hazrat, nishlab Alloh taolo osh kishilarini, osh bolalarni ko'rmaymi, pishirlagan bolalarni ko'rmaymi, ko'ra. Nishlab bermay? Mana sen bit aytasan, Alloh taolo rahimli, marhamatli, nishlab bermay? Alloh taolo beradi, lakin shu boylar osha, shu boy 40dan bir ilishini berishga tegish. Bu boyniqi tegil. Shuluk boy aytar, hazrat, men o'zim qizil diplomga o'qidim. Yorar, agarda Alloh taolo ko'z bermasa, quloq bermasa, til bermasa, shu qizil diplom bo'lar edimi? Yo'q, bo'lmas edi. Shunga ko'ra mana bu hatto zakatni qarasak, bizning urf-odatlarda, din adablaridan oni beru, ul jamiyatga yerdan ketar. Onun ikkinchida hikmati bor. Masalan, shu zakatni bir misol aytibgina qaraylik. Onu olirga mumkin, masalan, onda ko'pdir oqsha mening zakat bo'larga deyish. Onu 1000 kishiga 1 so'm berishga mumkin. Lakin zakat narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, zakatning maqsadi boshqa dey. Zakatni biz bir kishiga berib, uni shu miskinlik holatidan chiqarib, ham u shu boshqa yo'llarda o'zida zakatini bersin. Masalan, shuluk yotib yo'qlaydi deb aytgan kishiga olaylik, biror kurslarga yozdirik, o'rgatik, biror hunar berik, ham ol shu hunar bilan onları o'zini de oqsha topib, oilasini de topib, ham miskin yetimlarga bo'lishsin. Mana shu ko'ra din, urf-odat, adablari, tartiblari yaxshilikqa g'ana keltiradi. Yaxshilikqa, ul sotsial yoqdan bo'lsin-mi, muomala yog'idan bo'lsin-mi, oila yoqlaridan bo'lsin-mi, butunisi bir tartibga keltiradi, ham Allohning rahmati bilan inshaalloh butun xalqimiz urf-odati, butun xalqimiz adabiy, axloqiy, butun xalqimiz dinli bo'lsin edi. Amin, amin. Imonda bo'larga nasib etsin har barchamizga da. Yoshlarimizni tarbiya qilib bo'ladimi? Ham nechig etib tarbiya bergan yoshlarga? Ular butun narsani de qabul etirga hozir tug'illar. Allohning rahmati bilan bu bek og'ir so'rovlar narsadan, chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni kitobida narsa-di ibda bin nafsik, har vaqt o'zingdan boshladi. O'zingdan. Biz bit Irandik, hozir biz yoshlarga baylanamiz, ulug'larga baylanamiz. Buni iliq abilar bit yovliqni shulay kiymagan edi. O'zi yovliqsiz yeri.
Менә хәзерге яшьләр бит менә папирос да тарталар, маршруткада урын да бирмиләр. Менә нинди алар яшьләр, без шундый булмый идек бит. Үзләре дә булгандыр. Аллаһ Тәала нәрсә ди үзеңнән башла. Һәм әгәр дә Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem әгәр дә үзгәртергә телисең икән, тел белән үзгәртмәде, үз мисалың белән үзгәрт. Гамәлең белән. Гамәлең белән үзгәрт. Шуңа күрә җәмәгать менә һәр беребез үзебездән башлап, әгәр дә үзебез тәртипле, әдәпле, ахлаклы булсак, үзебез намуслы булсак, яшьләр аны күрә. Хәзер бит социаль ширтәрләр, анда әллә нәрсәләрне юк итеп та булмый, яшереп та булмый. Мәсәлән, мулла шундый тегенде дип, бөтен дөньяны белә. Шул күршем шундый икән, бөтен дөньяны белә. Шуңа күрә җәмәгать менә без үзебездән башлап, үз гамәл белән шушы яшьләргә күрсәтсәк, шулык әни, әти үзе тәмәке тарта, улына син тәмәке тартма дип ничек әйтсен ул? Ничек әйтсен? Әйтсә дә малай аны тыңламый. Малай аны үтәми, малай тартыр, чөнки әти тарткан, әни тарткан. Шуңа күрә үзебездән башлыйк. Һәм яшьләргә әлбәттә тәрбия биреп була, ләкин акыру белән, ләкин теге сугу белән, башка нәрсәләр белән булмый, менә үз мисалларыбыз белән булар ала бирсәм. Рәхмәт. Сезнең мәчеттә хәйрия рәвешендә яшь табиблар авыру балаларга бөтенләй бушка массаж, дәвалау массажы да ясыйлар дип беләбез. Әйтегез әле, менә шушындай акциялар, ул билгеле инде монда шушы мохтаҗларга файдасы бик күп. Шушы табиблар да үзләренә сабак аламы шушы акциялардан? Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһ Тәала шушы җегетләрдән, кызлардан разый булсын. Чөнки алар беренче килгәч, әзрәк йөрәктә шик, без бит өйрәндек, һәр кешегә нәрсәдер кирәк. Муллага килде икән ул, анарга нәрсәдер кирәк. Төрле кешеләр бар. Төрле кешеләр, мәсәлән, менә безгә ярдәм иткәч, күрәбез өч төрле, менә шул ук мохтаҗ кешеләр өч төргә бүленә. Иң беренче, менә анарга бәләкәй генә ярдәм итсәң, ул рәхмәт ди. Рәхмәт ди. Бәләкәй булса да. Икенче төр, анарга бөтенесе тиеш. Син дә тиеш, мин дә тиеш, ул да тиеш, башкалар бөтен кеше аларга тиеш, менә ул мескен, бөтенебез тиеш. Өченче төр, кем менә шул кайгы килгәч, мескенлек килгәч, ул үз квартирасында, үз өендә ябылган, һәм без аны белмибез, таба алмыйбыз. Менә ул шул мескен. Шуңа күрә менә җәмәгать шул ук кеше килгәч, без өйрәндек бит гел кешеләр белән эшләгәч, бусына нәрсәдер кирәк дип. Бу ике җегет килде, берсе урыс, берсе татар. Менә ди, хәзрәт, шундый изгелек эшләргә телибез. Хәзрәт шикләнеп, минем барыбер теге йөрәктән ничек һәр яңа әйберне тотып карарга кирәк. Бәлки булар, бәлки изгелеге чыгар. Бер килделәр, бер җегет танышлар белән, шәкертләр белән без балаларны җыйдык, гарип балаларны җыйдык. Массаж ясаганнар икенче, шулай квартал сайын бара бит. Һәм бер нәрсә бездән сорамыйлар. Бер нәрсә сорамыйлар. Һәм әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, менә Алла бирсә, хәзер җәй көне тагын булырга тиеш. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр ширләгән балага шифа бирсен. Һәм алар үзләренә дә зур сабак алалар. Кашан менә шундый гына әни, менә шундый баланы күтәреп мәчеткә кертә. Ул безнең мәчет әһелләренә дә зур дәрес, һәр вакыт намазларда да әйтәбез, күрәсез, әни гарип баланы күтәреп алып бара икән, ярдәм итәгез. Җегетләр дә ярдәм итә башлаганнар, менә субханалла. Шуңа күрә ул мәчеткә дә зур сабак, ул шул массаж ясаучылар өчен дә зур сабак. Ул гомумән бөтен җәмәгатькә без аны күрик, чөнки менә без теге әзрәк өстә йөрибез дә, әзрәк менә юрганны күтәреп аска карарга кирәк. Аска карарга кирәк. Мәсәлән, шул ук яшьләргә насихат форматында әйтер идем, менә бар бит теге төрле комиссиялар, теге үсмерләр буенча комиссия, МВД каршында, администрациялар каршында, анда йөрсеннәр, анда карасыннар, сабакларны алсыннар. Мәсәлән, бер комиссиядә шулай утырганда бер баланы китергәннәр. Беренче класс баласы исән калган, шушы пиво эчеп реанимациягә эләгә. Әти, әни мороженega акча бирәләр икән, бу моны җыеп, дуслары белән алалар да эчеп реанимациягә эләгә. Ярар исән калган, хәзер комиссиягә китергәннәр, шул баладан психолог сорый. Улым ди, сине эчәргә кем өйрәткән? Әти, әни ди.
бәйрәмнәрдә менә кашык белән табиб әйткән файдалы дип, менә шулай шундай гөнаһка Алла сакласын, шундай гөнаһка беренче класс балалары киткәннәр. Шуңа менә шундай әйберләр ул кирәк. Шул массажистлар өчен Алла рәхмәт, Аллаһ разый булсын, исән саулыкта рәхәттә яшәсеннәр. Алар әле һаманда икәүгенә киләләрме, әллә инде иптәшләрен дә Юй иптәшләрен, башкалар да хәзер альхамдулилла башка массажистлар да кушылган, хөкүмәт массажистлары да кушылган. Һәм без аңлыйбыз, бу аларның ипиләре бит. Ул шул 1 сәгать өчен анда 1000 сум кемдер күбрәк ала. Ә монда ул һәр менә алар обед тирәсендә киләләр һәм кичкә хатлы ясыйлар. Менә шул 6 сәгатьлек көн сайын менә 2 атна бушка ясыйлар. Бер курс ясап чыга. Без менә ахыргы курста санаган идек, кайдыр хәтта миллионлаган сумнан да күбрәк менә алар үз хәйрия, үз куллары белән шул балаларга биргәннәр дип хисаплыйм. Шифасы булсын, иң мөһиме. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм хәзрәт, бүген тапшыруыбызга килгәнегез өчен, файдалы мәгълүматларыгыз өчен. Тамашачыларыбызга да гаилә дәресләрен билгеләләр, яратып карыйлар. Бүген безнең тапшыруга килдегез. Рәхмәт. Аллаһ Тәгалә сезне ярдәменнән ташламасын, гаиләгез имин булсын. Җаваплы эшегездә сезгә бары тик уңышлар, сабырлык һәм көч бирсен Аллаһ Тәгалә. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин булды. Исән сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.